Баш руханилар, өлкәннәр, канун белгечләре һәм бөтен югары киңәшмә иртәдән үк киңәшләшеп, Гайсәне бәйләделәр һәм Пилат янына алып китеп, аңа тапшырдылар. Син Яһүдиләр патшасымы дип сорады аңардан Пилат. Бу синең сүзләрең дип җавап бирде Гайсә. Баш руханилар аны күп нәрсәдә гаепләделәр. Шуннан Пилат янә аңардан сорады. Ник син нәрсә дип тә җавап бирмисең? Күрәсеңме, сиңа күпме гаеп тагалар? Әмма Гайсә бүтән җавап бирмәде. Һәм моның белән Пилатны бик нык гаҗәпләндерде. Бәйрәм уңаеннан Пилат гадәттә халык сораган бер тоткынны азат итә торган иде. Нәкъ шул көннәрдә чуалыш вакытында кеше үтергән фетнәчеләр зинданга ябылып, алар арасында бара батлы тоткын бар иде. Халык Пилат янына килеп, гадәттәгечә берәр тоткынны азат итүен сорый башлады. Пилат: "Телисезме, мин сезгә Яһүдиләр патшасын азат итәм", диде. Баш руханиларның Гайсәне тотып бирүләре көнләшүдән килә иде. Һәм Пилат моны аңлый иде. Әмма баш руханилар Барабны азат итүне таләп итегез дип халыкны кытыртып куйганнар иде. "Сез Яһүдиләр патшасы дип атаган кеше белән миңа ни эшләргә", диде яңадан Пилат. "Кашка кадакланы", дип кычкырды халык. "Нинди явызлык эшләгән соң ул", диде Пилат. Ләкин халык тагын да катырак итеп, "Кашка кадакланы", дип кычкырды. Пилат халыкка ярарга тырышып Барабны азат итте. Ә Гайсәне камчы белән суктырганнан соң кашка кадакларга боерды. Гаскәриләр аны идарәче Пилат сарайының, ягъни приториумның ишек алдына алып кереп, бар гаскәрне шунда җыйдылар. Алар Гайсә өстенә куе кызыл төстәге япанча, башына чәнечкеле ботаклардан үрелгән таҗ кидерттеләр һәм "Яшәсен Яһүдиләр патшасы" дип аны сәламләргә керештеләр. Аннары таяк белән башына сугып кыйнадылар, аңа төкерделәр, каршына тезләнеп алдында баш иделәр. Туйганчы мәсхәрәләгәннән соң өстеннән куе кызыл япанчаны салдырып, үз киемнәрен кидерделәр һәм кашка кадакларга дип алып чыгып киттеләр. Кырдан кайтып килүче Куриниле Шимон атлы бер кешене Искәндәр белән Руфусның атасын Гайсәнең хашын күтәреп барырга мәҗбүр иттеләр. Гайсәне Гөлгөтә дип аталган урынга, бу сүз баш сөяге дигәнне аңлата, алып килделәр. Мирра катыш шәраб тәкъдим иттеләр, әмма ул эчемлектән баш тартты. Аннары Гайсәне кашка кадакладылар һәм жирәбә салып киемнәрен үзара бүлештеләр. Аны кашка кадаклаганда иртәнге сәгать 9 иде. Баш өстенә аның гаебен күрсәткән Яһүдиләр патшасы дигән язу иленгән иде. Гайсә белән бергә ике юлбасарны, берсен аның уң ягына, икенчесен сул ягына кадаклап куйдылар. Үтеп баручылар башларын чайкый-чайкый аны хурладылар. "Әй, син Аллаһы йортын җимереп, аны 3 көндә төзүче. Үзеңне коткар, төш хачтан", диделәр.
Шулай ук баш руханилар һәм канун белгечләре дә Гайсәне мыскыллады. Башкаларны коткарды, диде алар, ә үзен коткара алмый. Мәсих, Исраил патшасы, күз алдыбызда хаҗтан төшсен, шул чакта аңа ышанырбыз. Хәтта Гайсә белән бергә кадакланганнар да аны мәсхәрәләде. Көн уртасында бөтен җир йөзен караңгылык каплап алды. Һәм көндезге сәгать 3-кә кадәр шулай дәвам итте. Ә сәгать 3-тә Гайсә «Элои, Элои, лима сабахтани» дип каты итеп кычкырып җибәрде. Бу сүзләр «Эй Аллам, Аллам, ник ташладың син мине» дигәнне аңлата. Якында басып торучыларның кайберләре аның сүзләрен ишетеп, «Ишетәсезме, Ильясны чакыра» диде. Ә берсе йөгереп килеп, әче шәрәпкә манчыган губка кисәген таякка элеп, «Әйдәгез, карыйк, Ильяс аны хаҗтан алырга килер микән» дигән сүзләр белән аңа эчәргә бирде. Гайсә каты итеп кычкырып җибәрде дә җан бирде. Нәкъ шул чакта Аллаһы йортындагы пәрдә өстән аска уртала ертылып төште. Хаҗ каршында торган йөз башы Гайсәнең ни рәвешле җан биргәнен күреп, бу кеше чыннан да Аллаһы углы булган икән диде. Анда читтән карап торучы хатыннар бар иде. Магдалалы Мәрьям, шулай ук кече Яқуб белән Юсиснең анасы Мәрьям һәм Салуми да шунда иде. Алар Гайсәгә ярып йөри һәм ул Галилеядә чакта аңа хезмәт итә иделәр. Анда аның белән Иерусалимгә килгән хатыннар да байтак иде. Кич җитеп килә иде. Бәйрәмгә әзерләнә торган шимбә көнгә каршы көн иде. Югары киңәшмәнең абруйлы әгъзасы Ариматайлы Юсуф та Аллаһы патшалыгын көтеп яшиде. Ул җөрьәт итеп Пилат янына керде һәм Гайсәнең җәсәден алып китәргә сорады. Гайсәнең инде үле булуына Пилат бик гаҗәпләнде һәм йөз башын чакыртып, аның үлгәненә күпме булды дип сорады. Йөз башыннан сорашып белгәннән соң Гайсәнең җәсәден Юсуфка алырга рөхсәт бирде. Юсуф җитен тукыма сатып алды. Гайсәне хаҗтан төшереп, шул тукымага төрде һәм кыяда уелган кабер мәгарәгә салды. Аннары таш тәгәрәтеп китереп, кабер авызын томалады. Ә Магдалалы Мәрьям белән Юсиснең анасы Мәрьям исә Гайсәнең кайда күмелгәнен күреп тордылар.